Эфирда Соба Доканнары телевидениесі 26 апрель жұмға шығарылышыбызда отна информацион программасы. Студияда бүгін мен Райля Галявин эшлеп, исәнмесез, иңелек иң мөһимнәре турында безнең ал хәбәр. Авыл хуҗалыгында киеренке чор старт алды. Механизаторлар кырга кузгалды. Бүген Тукай туган көн. Бөек шагыйрыбыз иҗаты үлемсез. Жырланасы жырлар күңелдә. Вадим Захаров исемендә беренче район күләм бәйге үтте. Хәзер барс хакында да тулырак районыбыз аграрчылары күп еллык үләннәрне һәм уҗымнарны өстәмә тукландыру, күп еллык үләннәрне тырмалау белән бер рәттән язгы чәчүне дә башлап җибәрделәр. Бу эшкә беренчеләрдән булып Юлбат, Шытсу, Мөхәммәтшин хуҗалыгы чыкты. Теманы Гөлназ Вахитова сюжеты белән дәвам итәбез. Язгы хезмәт, көзгә хөрмәт, кыш кайгысын яз кайгыр дигән халык әйтеме бу көннәрдә авыл хуҗалыгы өлкәсендә иң актуале. Без барган Мөхәммәтшин крестьян фермер хуҗалыгында бертөкле культуралар 1106 гектар майданны тәшкил итә. 300 гектар уҗым, 806 гектарда сабан культуралары, 1 еллык үлән 31 гектар. Мөгезле эре терлекнең баш саны арту сәбәпле быел кукуруз майданын да арттыралар. Хуҗалыкта ул 500 гектар майданда чәчеләчәк. Елдагыча беренчеләрдән булып районда башладык. Ул теге беренче булу өчен түгел инде. Без ел сайын иртә башлыйбыз, чөнки хәзер менә 40 елга якын эшләү нәтиҗәсендә кем яз көне иртәрәк эш башлый, шул ота инде. Чөнки дым бар чагында җиргә ашлыкны тыгып калырга кирәк. Ул тизрәк тишелә. Тизрәк тишелгән сайын инде аның тизрәк үсә. Май кыяшында, июнь кыяшында алып кала дип әйтик инде. Аннан соң инде урып җыюга да иртәрәк кирешергә мөмкинлек бирә. Чөнки әле ул соңга калсаң тоже урып җыю үзе зур нәрсә, яңгырлар китсә, алып бетереп булмаска мөмкин төрле хәлләр була. Иртә язда чәчкән, откан дип халык юкка гына әйтмәгән. Бүген булачак уңышның язмышы хәл ителә. Ул механизаторларның, белгечләрнең килешеп, киңәшләшеп эшләүләренә, хезмәтне оештыруга, чәчү кампаниясының оптималь срокларда башкарылуына бәйле. Biz 180 гектарлы басуда басып торабыз. Монда арпа семена чәчелә, репродукциясе элиты, раушан сорты. Семеналар авылланып чәчелә. 100% химия белән һәм биология белән. 120 килодан азофос кашламасы кертелә. Без чәчкәндә культивация белән чәчмибез зерновойларны күбрәк 2 кат тырмалап чәчәргә тырышабыз. 4 сантиметр тирәнлектә семеналар дымга төшерәбез семеналарны. Артыннан катуга барабыз сразу. Басуда эшләүче техниканың 95% яңа. Соңгы 5 елда хуҗалык аны тулысынча диярлек яңарткан. Ягулык та җитәрлек әзерләнгән. Орлыклар иң элек ындыр табагында эшкәртү үтә. Басуда эш тоткарланмасын өчен мондагылар бер туктаусыз эшли. Ашлама белән дә проблемалар юк. Менә чәчкән вакытта без 100 килодан 120 килограммга кадәр сложный ашлама белән чәчәбез инде, азофоска белән. Тукландырабыз инде, төрле культурага төрлечә инде. Мисал өчен күп еллыкларны без амселитр белән 2 сетнер ярымнан тукландырдык. Азымайларны әле пока 1 сетнер ярымнан бирдек. Без аларга дропны бирәбез. Яңадан берничә көннән әзрәк үсеп киткәч тагын бер мәртәбә бирәчәкбез. Яравайларга шулай ашламаларыбыз бар. Елдагыча ашламаларыбыз күп. Район буенча исәпләгәндә язгы культуралар 13728 гектар майданны тәшкил итә. 7000нән артыгы арпа, язгы бодай 3000 гектар. 1300 гектар майданда солы, 1100 гектарда борчак чәчеләчәк. Хәзерге вакытта безнең ашлама белән тукландыру бара күп хуҗалыкларда. Бу инде параллельный бара. Күп еллык үләннәрне тукландыру ашлама белән 13000нән артык бу кормовой культураларга кергән безнең күп еллык үләннәр хәзер ашлама белән тукландырып китерелә. Шул ук вакытта параллель чәчүдә алып барыла инде. Авыл кешесе өчен иң җаваплы елны туйдырырлык көннәр бу. Авыр, мәшәкатьле, тузанлы эш булса да, икмәк игүдән, азык-төлек булдырудан да игелекле, саваплырак хезмәт юк. Башкарган эшләре уң булсын, һава шартлары уңай килеп, басулардан мул уңыш җыеп алырга язсын.
Бу атнада хакимият йортында район советының чираттагы утырышы сессиясы үтте. Кабул ителгән карарлар, эшләр хакында Әлфия Мөбәрәкова хәбәрендә. Ағымдағы адына барышында Соба муниципаль районының чираттагы утырышы булып узды. Татарстан Республикасы Соба муниципаль районының 2023 елгы бюджетының үтәлеше хакында һәм шулай ук 2024, 2025, 2026 елларның планчырына Татарстан Республикасы Соба муниципаль районы бюджетына үзгәрешләр кертү хакында районыбызның финанс бюджет палатасы рәисе Шәмсун Сыңгатов депутатларны таныштырды. 2023 елда Соба муниципаль районында кеше хукукларын һәм ирекләрен саклау турында Татарстан Республикасының кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкиленең җәмәгать ярдәмчесе Рафил Галимҗанов чыгыш ясады. Шулай ук сессия эшенә 4нче көн тәртибе итеп Татарстан Республикасы Соба муниципаль районының социаль хезмәт мөнәсәбәтләрен җайга салу буенча 3 яклы территориаль комиссияның нигезләмәсен раслау хакында карар кертелгән иде. Бу хакта депутатларны башкарма комитетының юридик бүлек начальнигы Альберт Миннекаев таныштырды. Шулай ук утырышта Татарстан Республикасы Соба муниципаль районы иҗтимагый советы нигезләмәсе турында сүз барды. Бу хакта да депутатларны башкарма комитетының юридик бүлеге начальнигы Альберт Миннекаев таныштырып узды. Татарстан Республикасы Соба муниципаль районының балык булмаганнар эшләре һәм аларның хукукларын яклау комиссиясе составына үзгәрешләр кертү хакында да сессия каравына мәсьәлә кертелгән иде. Фикерләр тыңланды, үзгәрешләр бер тавыштан кабул ителде. Сессияда һәр карар проекты нигез итеп алынды. Утырышны Соба муниципаль район башлыгы Рәис Нургали улы Миннеханов алып барды. Республикада игълан ителгән чисталык 2 айлыгы чаралары дәвам итә. Районыбызда яшәүчеләр, оешма предприятие хезмәткәрләре үзләренә беркетелгән территорияләрне чүп-чардан арындыра. 20 апрель көне исә районда бердәм өмә көне итеп үткәрелде. Яз табигатьнең уяну вакыты гына түгел, чисталык һәм тәртип урнаштыру чоры да. Бу ямлы ел фасылын яхшы кәеф белән каршы алу өчен һәркем үз территориясендә тәртип булдыруга өлеш кертә. 20 апрель районыбызда игълан ителгән бердәм өмә көнендә оешма учреждение коллективлары үзләре эшләгән биналарның тирә-ягын һәм билгеләнгән участокларны чистартты. Балалар иҗат үзәге хезмәткәрләре дә үз территорияларында чүп-чарны җыеп, тырмалап куйдылар. Бөек Ватан сугышында яу кырында ятып калган якташлар һәм тыл батырларына куелган һәйкәлне чистартып карап туруда алар вазифасында. Biz менә бүген язгы эшләрне башлап җибәрдек. Үзебезнең кечкенә генә территорияның матурландырабыз. Шуның беренче этабы инде кыштан соң булган бөтен чүпләрне җыештыру. Бу безнең беренче этап беткәч, инде икенче этапка әзерләнәбез. Чәчәкләрне менә караштырабыз. Безнең коллектив белән бердән булабыз инде. Безнең төп девизыбыз без бергә. Районыбыздагы балалар бакчалары территориялары һәр вакыт чисталыгы, матурлыгы белән аерылып тора. Беренче номерлы шатлык хезмәткәрләре инде өмә көненә кадәр күп эш башкарган. Чүптән арындырудан тыш, әле алар үз территорияларында үскән агач куакларны, чәчәкләрне ашлап та торалар. Biz чисталык 2 айлыгын игълан итү белән әйләнә тирәбезне, биләмәбезне чистартырга чыгабыз. Иң башта без кардан арындырабыз, аннан соң инде кипкән җирләрдән яфракларны тырмалап, чүпләрне җыеп, бөтен җирне яңартып, моторлап, чистартып, балаларга уйнарга чыгарга уңайлы булсын өчен, матур булсын өчен чистартып куябыз. Урамнарыбыз төзек, матур. Контейнерлар янында чүп-чар аунап ятмавы да күңелне шатландыра. Мәктәп урамының 41-нче йорты тирәсендә исә төзекләндерү эшләре дәвам итә. Күмәк эш тау күчерә дигәндәй, бердәм булганда барсына да ирешеп була. Өмәләр менә шуның дәлиле дә инде. Яшь буын вәкилләре Соба гимназиясының 7нче А сыйныфы укучылары да шундый ук фикердә. Табигатьнең чисталыгын, тукталыгын сакларга кирәк. Безнең җиребез матур булсын өчен, кешенең табигатьне матур итеп күрәсе килә икән, әлбәттә шул өмәләр кирәк була инде. Берничек тә табигатьне пычрак итеп тотып булмый. Безнең кешенең матурлыкта, чисталыкта, пөхтәлектә яшисе килә. Соба гимназиясы коллективы да өмәгә бердәм кушылды. Укучылар, укытучылар һәм хезмәткәрләр белем учагы территориясын күздән калган яфраклардан, чүп-чардан арындырды. Район күләмендә игълан ителгән бердәм өмә көнендә хакимият хезмәткәрләре дә шәхси үрнәк күрсәтте. Бу көнне алар хезмәткә эш киемнәре белән килделәр. Кулларында тырма себеркеләр иде. Бергәләп тырышкач, территориялар тагын да матурланып калды. Тирә-юне безнең матурлыгына сөенеп,
күңелләр күтәрелде. Әйләнә тирәбездә тәртип һәм чисталык булдыру бары тик үзебезнең кулда. Соңгы елларда авыл җирлекләренә дәүләт тарафыннан зур игътибар бирелә. Район җитәкчелеге дә һәрвакыт үз игътибарында тота. Димәк, начар эшләү һәм яшәү һич кенә дә мөмкин түгел. Районыбызның Юлбат авыл җирлегендә дә соңгы елларда уңай үзгәрешләр күп булган. Һәм аларның барысы да халык мәнфәгатьләрен күздә тотып эшләнгән. Һәр авыл җирлегенең эшчәнлеге авыл кешеләренең тормыш көнкүрешен яхшыртуга юнәлдерелгән. Юлбат авыл җирлегенә Юлбат, Тенеки, Юсуфалан, Калатау авыллары керә. 309 хуҗалыкта 770ләп кеше яши. Бер төп мәктәп, 2 фельдшер-акушерлык пункты, 2 балалар бакчасы, 3 мәдәният учагы, китапханә халыкка хезмәт күрсәтә. Юлбат авыл җирлеге белән 2010 елдан Талип Рәшит улы Шәмсиев җитәкчелек итә. Авылдашларның яшәеше, җирлектәге хәл итәсе мәсьәләләр һәрвакыт аның күз уңында. Авыл халкын берләштерүче урын булган Юлбат мәдәният йортына 2019 елда милли проект буенча капиталь төзекләндерү үткәрелә. Юлбат авыл хуҗалыгы предприятиесендә хезмәт куючылар иң зур күпчелекне тәшкил итә. Шул ук вакытта хөкүмәт программаларында катнашып, үз эшләрен башлаучы фермерлар да бар. Безнең инде җирлегебездә мәктәбебез бар. Төп гомум бирү мәктәбе, 2 фельдшер-акушерлык пункты бар. Балалар бакчасы бар. Юлбатта һәм Юсуфаланда Юлбат балалар бакчасының филиалы дип йөртелә инде бу. 3 авылда да мәдәният учаклары, Юлбатта инде мәдәният йорты, Тенеки, Юсуфалан авылларында мәдәният авыл клублары бар. Һәм дә инде төп безнең халык эшли торган урын инде Юлбат хуҗалыгы. Дәүләтебезнең программаларында катнашып, гаилә фирмалары программасында катнашып, агростартап программаларында катнашып, егетләребез грант тотып үз эшләрен башлап җибәрделәр. Бүгенге көндә сарык асраучылар, сыер асраучылар, үгез симертүчеләр, симертүче фермерларыбыз әйбәт кенә эшләп килә. Яшелчәлек белән шөгыльләнүче фермерларыбыз бар. Сарыкчылык белән җирлегебездә 2 фермер шөгыльләнә. Аның берсе Юлбат авылыннан Абдуллин Хашим абый, икенчесе Юсуфалан авылыннан Сайфуллин Инсаф. Сайфуллин Инсаф инде ул бүгенге көндә 22 елда мобилизациягә эләгеп, бүгенге көндә сугыш кырларында, Украинада сугышта, аның эше инде ул анда булып тукталып калмады. Әтияне исә тулы көченә эшләп баралар бүгенге көндә. Соңгы 5 елны исәпкә алып сөйләсәк, әлбәттә национальный проект дип әйтәбез бит инде 2019 елны Юлбат мәдәният йорты капиталь төзекләндерелде. 2020 елны Юлбат мәктәбе һәм балалар бакчасы төзекләндерелде. 2022 елны Юлбат авылында фельдшер-акушерлык пункты эшләнелде. Мәдәният йортыннан еракта түгел 2022 ел ахырында гына файдалануга тапшырылган фельдшер-акушерлык пункты. Әлеге модульле фельдшер-акушерлык пунктын төзү сәламәтлек саклау ил күләм проекты кысаларында гамәлгә ашырылган. Фельдшер Миләүшә Бадыкова авыл халкына игелекле хезмәт күрсәтә. Республика программасы нигезендә бирелгән автомобиль эшен бер җиңеләйтсә, фельдшер ярдәмчесе штаты барлыкка килү һәм Алсу Хуҗинаның әлеге вазифага керешүе үзләренә дә, авыл халкына да уңайлыклар тудырган. Аллага Biz bu ярдәмчеләр безгә бик кирәк иде инде. Күптәннән көтәйек инде без моны. Үзең генә булганда бөтен эшне тәртип иттереп баруда, бөтен авыл халкы белән дә эшләү шул вакытта документациясында, программасында, диспансеризациясында алып бару бик авырга туры килә торган иде. Хәзер Аллага шөкер икәү булгачтан барбер тынычлабрак эшләйбез инде. Аллага шөкер. Вызовларга чыгып киткән вакытларда да яныңда теге пунктта кеше кала дип, урынында кеше бар дип тынычлап йөрибез. Саба буенча 5 пунктта хәзер машина бар бит инде, Аллага шөкер, йөргә бик рәхәт. Тенекигә йөргә дә моңарчы җәяү йөрим инде, хәзер машина белән өлгерәм, Аллага шөкер. Халык та ярата, үзем дә халыкны яратам, халыкны яратсаң, үзең яратсаң эшләп була инде. Иң беренче чиратта үзебезнең терапевт белән, педиатр белән белешәбез инде, диагнозлар куясы булганда. Шуннан заведующийбыз да, главврачыбыз да бик әйбәт, Аллага шөкер. Авыл советы Талип Рашитович та гел ярдәмгә килеп тора. Кызлар хәлләрегез ничек, кызлар ничек, ярдәм кирәкме дип гел көнгә бер әйләнеп чыга инде ул.
Һәр эшнең уңышлы булу нигезе теләктәшләр һәм ярдәм итәргә әзер торучылар булу. Авыл җирлеге эшчәнлегенә бәя биргәндә авыл халкының битарафлык позициясендә калмавы да зур роль уйный. Гомер буе Юлбат орта мәктәбендә балаларга белем биргән, туган як тарихын туплап, Юлбатым, Ямбулатым китабын чыгарган Илдар абый Сафин үз биләмәсендә тарихи музейда булдырган. Үткәннәрне, тарихны саклап кына калмыйча, киләчәккә йөз тотып, Сафиннар гаиләсе яшелчәчелек белән дә шөгыльләнә һәм хәрешкә алыныр алдыннан авыл җирлеге башлыгы элекке укучым Талип Рәшит улы белән киңәшәм ди ул. Гомер буе үзебезнең авылда инеш бетереп кайткач, 38 ел тарих җәмгыять белеме укыттым. Менә шундай омтылыш бар иде. Аннары менә 2014 елны шушы Юлбатым Янбулатым дигән документаль китап чыгардык авыл турында. Монда инде бөтен авыл, ветераннар, бигрәк тә авылыбызның аксакалы Алиф Наил Тимергали улы материаллар, истәлекләр алдык. Аннан үземнең хатыным Сафина Рәмзия Абделбар кызы монда күп ярдәм итте, аның күп кеше керде. Шулай ук авыл җирлеге башлыгы Талип Рашитович без инде грант алып чыгардык бу китапны. Илдар абый хуплап алып инде Казанга берничә тапкыр барды. Шушы грантка документлар барса нинди сорау кирәк, нинди мәсьәлә кирәк дип, менә җитәкчеләрнең шулай хуплавы булмаса, поддержка булмаса, шитенерәк булыр инде без ул яктан. Аллага шөкер, Талип минем үзем укучым да бит әле ул. Сүзәк минем таңы планнар бар иде. Монда инде ат алып, татар атын алып, ике татар атын алып, агач сукалар ясап, бакчада урын калдырып, сүреп карап, тырмалап карап, менә шушында килгән кешеләргә экскурсоводта, менә ат белән тырмалап карасын, чабаталар киеп. Менә ул сүреп карасын, менә малларны карасын. Менә балаларга бигрәк тә шундый планнар бар. Моның белән кызыксынучылар булырмы, юкмы киләчәктә? Ну, булар әдерәк финанс эшләре белән дә бәйле, бәлки 70-кә итеп киләбез. Булар да тормышка ашар әле. Менә авыл алга таба алга бара бит инде. Төзелешләр центрда торгач киләләр, керәләр, күрәләр. Һәм авылны тагын күрәм мин, тагын да монда зур төзелешләр алга китеш булыр. Һәм шушы алга киткән утрауда бер кичкенә генә пишмакта исән сау булса, шушы идә турса, менә безнекеләр, безнең югайлар ничек яшәгән дип әйтергә. Әле мин капканы төшердегез, ул капканы да сүттермәдем малайларга. Җирлекнең үзәге булган Юлбат авылында буш, караучысыз йортлар булмавы да күпне сөйли. Авылның бер ягында яңа урамда барлыкка килгән. Без Юлбат авылының яңа урамында торабыз. Школьный урама дип атала инде. Монда дөресрәге яшьләр, яшь гаиләләр урамы дип әйтсәк тә була. Монда барлыгы 10 хуҗалык бүгенге көндә, 11 хуҗалык. Яшьләр генә арендный йортлар бар, ипотека салынган йортлар бар бу урамда. Һәм үз кешеләре белән салып чыккан гаиләләр бар, яшиләр инде. Шушы җир бүленә башлагач, инде беренче чиратта без моны 14 елда күп балалы гаиләләргә бүлдек. Шушы урамның янәшәсендә Гали Ильясов урамы безнең үске якта инде ул. 2017 елны арендалы йортлар эшләнелә башлады. Һәм безнең авыл җирлегендә дә 2 йорт эшләнелде. Шушы йортлар эшлән тапшырылгач, әкренләп яшьләр җирләрне арендага алып, фундаментлар салып, программаларга кирип, ипотекаларын алып, үйләр күтәреп, шулай итеп төзелеш эшләре башланды. Әлбәттә, бөтенесе бер юлы булмый. Яңа су линиясе эшләнелде. Шушы урамга инде урамны әйләнеп үтә, 2 урамнары булып, бу бер урамны гына түгел. Әйтеп үтәргә кирәк. Газ кертелде шушы урамга. Менә инде узган ел урамытлары куелды. Юллар эшләнелде. ШПС программасы нигезендә эшләдек. Үзебезнең үзара салым акчасына эшләдек юлларны. Аллага шөкер. Эшләгән, яшәгән кешегә барлык мөмкинлекләр дә бар.
Җирлектә башкарылган төп эшләр вак-таш сатып алу, аны җыю, үзара салым акчасына башкарылган. Авыл җирлекләренең эшчәнлеге күп кырлы. Менә хәзер эш исталык 2 айлык кысаларында башкарасы эшләр көнләп планлаштырып куелган. Юлбат авыл җирлеге башлыгы Талип Рәшит улы махсус хәрби операциядагы ир-егетләрнең гаиләләре белән дә, волонтерлар белән дә көндәлек элемтәдә. Әлбәттә, артка борылып карасак, бер 10 елга, 15 елга авыл юллары бүгенге көндәге халәттә түгел, бик начар, калиялы. Без инде аны җәй көне периодически грейдеровать итеп, тигезләп тора торыйк. Шушы үзара салым программасы кергәч, без инде әйтергә кирәк 99% авыл юлларын таш катламы белән җәеп чыктык. Безнең бит инде язның 2 айы апрельнең 1-сеннән башланып 31 майга кадәр ил күләм чисталык айлыгы дип игълан ителә бит инде. Әлбәттә, без бу эштән читтә берничек тә кала алмыйбыз. Безнең инде махсус хәрби операциядә 9 мобилизованный егетебез, 3 контракт белән киткән егетләребез бар. Аларны тизрәк сугыш бетеп, үзебезнең авылларыбызга кире гаиләләренә әйләнеп кайтуларын көтеп калабыз. Авыл җирлекләре эшчәнлегенең төп юнәлешләре авыл халкының яшәү сыйфатын яхшырту, кеше эшмәкәрлекне үстерү, белем бирү, сәламәтлек, халыкның торак шартларын яхшырту өлкәсендәге милли проектларны тормышка ашыру. Юлбат авыл җирлеге тарафыннан әлеге юнәлешләрнең һәрберсендә эш башкарылган, хөкүмәт тарафыннан бәяләнгән һәм аларның барысы да авылдашлар күз алдында. Саба дулкыннары телерадиокомпаниясы бүйек шагыйребезнең туган көне уңаеннан район мәгариф идарәсе белән берлектә күңелләрдә Тукай рухы дип исемләнгән шигъри бәйге игълан иткән иде. Конкурска бик күп видео язмалар килде. Аларның һәр кайсы игътибарга лаек. Барлык катнашучыларга ихлас рәхмәтләребезне җиткерәбез. Бүген без бәйгегә нәтиҗәләр чыгарып, җиңүчеләрне тәбрикләдек. Шулай итеп, бездә бүген Тукай көне үтте. 26 апрель татар халкының бийек шагыйры Габдулла Тукайның туган көнендә татарлар яшәгән һәр төбәктә төрледән-төрле кичәләр, бәйрәмнәр үткәрелә. Быел Саба районының мәгариф идарәсе Саба дулкыннары телерадиокомпаниясе белән берлектә үткәргән күңелләрдә Тукай рухы бәйгесенә 40-тан артык эш кабул ителгән. Бәйге шартлары буенча 1-нче, 4-нче, 5-нче, 8-нче, 9-нчы, 11-нче сыйныф укучылары һәм гаиләләр арасында 1-нче, 2-нче, 3-нче урыннар, ир-егет укучылар арасында иң сәләтле укучы, гаиләләр арасында иң үзенчәлекле чыгыш ясаучылар бүген билгеле булды. Алар Дулкын радиосында да чыгыш ясау өчен безнең телерадиокомпаниябызга килделәр. Саба гимназиясеннән Сафия Камолова милли киемнәрдән килеп, шагыйрьнең Әллүки шигырен сөйләп таң калдырса, Тимершык урта мәктәбеннән Илнас Битимиров 5-нче, 8-нче сыйныф укучылары арасында иң яхшы шигырь сөйләүче дип табылды. Габдулла Тукай милли моңнар. Ишеттем мин кичә берәү җырлый, чың безнеңчә, матур, милли ки. Башка килә уйлар, төрле-төрле, әллә нинди, зорлы, моңлы ки. Үзелеп кенә әйтеп бирә, татар күңеле ниләр сизгәнен. Biz татар телендә Гүлнара Тимерхановна белән Габдулла Тукай әсәрләрен укырга яратабыз. Мин Габдулла Тукайның туган авылын ятладым. Мине моны Инҗи Галимхановна өйрәтте. Мин Габдулла Тукайны бик яратам. Аның шигырьләре бик матур, моңлы. Килдебәк урта мәктәбе укучысы Руфина Мәүлитова 9-нчы, 11-нче сыйныфлар арасында җиңүче дип табылды. Ул Габдулла Тукайның Ана дагасы шигырен жюрига тәкъдим итте. Укытучысы Рәүфә Латыйпова Руфина мәктәбебезнең иң тырыш, талантлы укучыларының берсе диде. Бүгенге көндә балалар китап укырга яратмыйлар дигән сүз бик дөрес түгел. Безнең укучыларыбыз арасында, мәсәлән, Килдебәк укучылар арасында әдәбият яратучылар, әсәрләр, шигырьләр яратып укучы укучыларыбыз күп.
Тукай шигырьләренә аерым ихтирам. Ел сайын мәктәбебездә инде менә укучылар арасында Тукай шигырьләренә я рәсем ясау конкурсы, я шигырьләр сөйләү конкурсы оештырабыз. Бигрәк тә видеоларга яздырып җибәрү укучыларыбызга ошый. Һәм инде һәр вакытта Тукай иҗатын читтә калдырырга тырышмыйбыз. Конкурста безнең җиңүчебез Мавлитова Руфина Илдаровна, ул 9-нчы сыйныф укучысы. Без аның белән бик күп конкурсларда катнашабыз. Әле ул быел бик күркәм зур конкурс, татар сүзлек конкурсында 2нче урын алды. Ягъни Руфинәбез әдәбиятны бик ярата, шигъриятны бик ярата. Сабаның сәләтле балалар мәктәбе укучысы Данияр Бариев үзен сәләтле конференция буларак танытып килә. Ул ир-егет укучылар арасында җиңүче. Җәй көне, эссе һавада, мин суда коенам, йөзәм, чәчрәтәм, уйныйм, чумам, башым белән суны сөзәм. Шул рәвешчә 1 сәгать ярым кадерле уйнагач, инде шаят 1 сәгатьсез тирләмәм дип уйлагач, йөгереп чыктым судан, тиз-тиз киендем үз башым. Куркам үзем, әллә нидән, юк янымда ялдашым. Бер вакыт китәм дигәндә, төште күзем басмага. Карасам, бер куркыныч хатын утырган басмада, көнгә каршы ятрый, кулындагы алтын тарак. Шул тарак берлән утыра, тузгыган сачын тарап. Гаиләләр арасындагы бәйге нәтиҗәләренә килсәк, Сабаның сәләтле балалар мәктәбеннән Хәлиловлар гаиләсенең чыгышы үзенчәлекле чыгыш буларак билгеләп үтелде. Байлар сабасыннан Әүбәкировлар гаиләсе исә иҗадилыклары, сәләтле булулары белән аерылып тордылар. Гаилә белән инде ул нидер иҗади эш эшләү инде ул башкача дип әйтик инде. Эштә кебек түгел, җиңелрәк. Безнең инде көн саен гаиләдә нидер сәнгать көн саен гаиләдә үзен алып тора, шигырь дисеңме, җыр дисеңме, нидер көй дисеңме. Көн сайын иде шигырь сөйләп, җырлап, нәрсә әйтеп, күңелле рухта без көннәрне үткәрәбез инде. Без Габдулла Тукайның "И туган тел" әсәрен өйрәнгән идек. Бәләкәй балалар 1-2 тапкыр гына әйткәч өйрәнделәр. Өйрәнергә җиңел булды. Саба дулкыннары телерадиокомпаниясе директоры Әлфия Мөбәрәкова, Саба районы мәгариф идарәсе методисты Нәркис Хантимирова җиңүчеләрне тәбрикләп, бүләкләр тапшырдылар. Күңелләрдә Тукай рухы дип исемләнгән әлеге бәйгегә безнең 40-ка якын эш кабул ителде районыбыз мәктәпләреннән. Иң күп категорияда безнең 1-нче һәм 4-нче сыйныф укучылары арасында эш кабул иттек без. Чөнки бу аңлашылада безнең бит инде балалар бакчасында ничек Тукай шигырьләрен ятлап әдәбиятка кирип китәләр, сәнгатькә. Монда да алар шуны актив юнәлештә дәвам итәләр үзләренең укытучылары белән. Мин укытучыларга да рәхмәтле, бу юнәлештә мәктәпләрдә эшне дөрес итеп оештырып алып баралар. Укучылар арасында шундый талантлы укучылар бар, шундый якты чыгышлары белән үзләрен безне сөендергән укучылар бар. Конкурс язмаларын, эшләрен караганда без бик канәгать булып карадык һәм укучыларыбызның шундый талантлы, сәләтле булганнарына бик сөендек. Бүген Тукай туган көнгә шушындый зур конкурс оештырып, без бик тә зур эш эшләдек. Районыбыз мәктәпләреннән йөзләрчә балалар бу конкурсларда катнаштылар. Нинди генә номинацияны алсак та, алар һәрберсен үз иттеләр. Тукай шигырьләрен яттан сөйләделәр, Тукай җырларын җырладылар. Гаиләләр белән айрым үзләре генә чыгыш ясаучы балалар да булды. Без аларны бүген иң-иңнәрен үзебезнең Саба дулкыннары телерадиокомпаниясына чакырдык. Тукай туган көндә һәрбер кешене күзәтеп торам. Һәрбер кешенең йөзе якты, күзләре яна. Тукай безнең күңелләрдә яши. Ә мондый конкурсларны без әле алга таба да үткәрәбез. Мин аларның бүген барсында кайнар тәбрикләп калам. Быелгы күңелләрдә Тукай рухы бәйгесе Тукай иҗатын, туган телебезне олылаучы балаларны, гаиләләрне, туган телдә сөйләүче телерадиокомпанияларны берләштерү белән аеруча истә кала торган булды. Талантлар мәктәптә тәрбияләнә, җыр дәресләреннән юл алган моң кемгәдер сәнгать илендә юл башы булып тора. Татар җыр сәхнәсендә халык исемен яулаган Вадим Захаров өчен ул һәр хәлдә шулай. Шәмәрдә мәктәбендә белеп алган егетебез районыбыз укучылары һәм укытучылары арасында җырга сәләтле укытучыларны барлау ниятеннән үз исемендә беренче бәйге үткәрде. Безнең хәбәр.
Жыр иленең затлы кунаклары Вадим Захаров, Венера Ганиева, Булат Шәриповны Шәмәрдән лицее коллективы тантаналы итеп каршы алды. Бәйрәм төсен алган бу чарага әзерлек ел дәвамында барды. Районыбызның җыр, моң яратучы укытучыларын берләштергән үзгә бәйге бит бу. Монда Вадим Захаров репертуарындагы җырларны сайлап алып, сәхнәдә артист каршында чыгыш ясыйсы. Керәшен кызы образында Вадим Захаров башкаруында без яратып тыңлый торган Керәшен халык җырын сузучы Дилбәр Гайнуллина Шәмәрдән лицейында музыка дәресеннән укыта. Алар артист белән Ильяс Аухадиев исемендәге музыка училищесында бер төркемдә укыган студентлар. Бу бәйгене оештыру да аның тәкъдиме була. Вадим белән инде без күптәнге дуслар, без аның белән инде бергә укыдык, группадашлар. Тәкъдим иткәч, ул инде юк димәде. Менә шушы вакытны таптык та һәм инде без шушы бәйгене уздырырга булдык. Бүген инде менә жюрида Татарстанның халык артисты, Россиянең халык артисты, Татарстанның Тукай премиясе лауреаты профессор Венера Ганиева үзе дә бар. Безнең инде районыбызның танылган егете, безнең инде районны күп якларда таныткан Булат Шәрипов, Татарстанның атказанган артисты Булат Шәрипов та бар. Менә шундый улуг шәхесләр бүген бездә жюрида. Бүген безнең инде гадел жюри, талантлы чыгыш ясаучылар һәм бик яхшы кәеф булачак лицейда. Вадим Захаров Шәмәрдән лицейының 2003 елгы чыгарылыш сыйныф укучысы. Кукмара районы составына кергән, әмма Саба районы белән чиктәш урнашкан Пчеловод авылыннан бирегә йөреп уку уңайлы була аңа. Директор да бу хакта сәхнә түреннән горурланып сүз алды. Белгәнебезчә, Вадим Захаров ул безнең мәктәбебездә белем һәм тәрбия алган укучыбыз. Һәм инде без аның уңышларына шиксез шатбыз. Чын күңелдән аңа киләчәктә дә иҗади яңа үрләр яулавын телибез. Бәйгедә районыбызның һәр мәктәбеннән дә укучылар да, укытучылар да катнашу теләген белдергән. Жюрига 60тан артык чыгышны бәяләү бурычы куелды. Бу составны җыр осталары белән бер рәттән мәгариф, иҗат кешеләр дә тулыландырды. Вадим Захаров сәбәпче буларак төп бәяләүче булды. Мин яшьләргә уңышлар гына телим инде. Андый конкурслар бик кирәк әлбәттә. Без үзебез дә шул конкурслардан катнашып төрле дипломатлар, лауреатлар булган. Ул барыбер дә кирәктер дип шуклыйм инде мин. Үзеңне санап караганда, кешенең ничек чыгыш ясаган карап. Менә шул барысы да уңышлар телим. Татарстанда гына түгел, Россия, Европа илләре буйлап татар җырын дөньяга таныткан моң патша бикәсе Венера Ганиева Вадим Захаровның укытучысы. Бүген ул бик горурланып Саба җиренә килүен әйтте. Сабалылар чыгышларында зур игътибар белән күзәтте, киңәшләрен әйтеп барды. Вадим, мин аның белән бик горурланам. Укыганда да ул бик тырыш булды һәм максатчан булды. Менә шушы тырышлыгы инде аны шундый нәтиҗәләргә алып килде. Ул хәзер халык артисты, республикабызның бу бик зур исем. Мин бу конкурсның дәвамында теләр идем берничесе һәм соңгысы булмасын. Без инде әлбәттә гөл көтәбез талантлы яшьләрне, балаларның үсүен, чөнки ул безнең киләчәктә мәдәниятебезнең, сәнгатебезнең киләчәге алар. Менә шундый өметләр белән яшибез. Күттермәсә гидән кәйләрне, әрнемәсен әле җаннары. Кайтып сөендери, бәхетләргә булыр савабы. Көттермәсәк иде әнкәйләрне, бас әле станокка, Керәшен кызлары, урамнар буйлатып, бүген иң күп яңгыраган җырлар булды. Катнашучылар артист репертуарындагы җырларны яратып башкарабыз диләр. Берегә аларны моң телендә сөйләшү якын айткан. Мин Керәшен кызлар җырын алып килдем. Мин Вадим Захаровның җырларын тыңлаганым бар. Миңа ул бик ошый.
Бу конкурсны ишеткәч мин бик шатландым. Чөнки үз сәләтеңне ашырга ул бер юл. Керәшен кызлар җырын без шуның өчен чыгардык, чөнки ул бик дәртле, аңа биеп була, ритмы да рәхәт һәм күңелләнеп җырлап була инде. Бик җырларга яратам, төрле конкурсларга йөрим, актив катнашырга тырышам. Үземнең бик күп урыннарым бар җыр буенча, анда мин үзем бик җырларга яраткач, шуңа күрә конкурсларда да катнашырга яратам. Балалар белән авыл мәктәбеннән шушындый зур сәхнәләргә менү ул үзе бер зур бәхет дип уйлыйм инде мин. Чөнки авыл мәктәбенең сәхнәсе дә бәләкәйрәк була бит инде ул. Әле алар шушы сәхнәләргә менгәндә бик куркалар. Менә шушы сәхнәләрдә менеп кире авыл сәхнәсенә кайткач, алар бик горурланып җырлыйлар. Ул бит инде килдең дә бөтен кешегә дә җиңү булмаска мөмкин. Ә менә шушы зур сәхнәгә менеп җиңеп кайту ул бала өчен бик зур юл үтү дип уйлыйм. Менә югары класс баласының шушылай итеп җыруы ул үзе өчен бик зур плюс. Ике бала анасы буларак укып чыгып киткәч тә, ул бала өчен тагын бер кат кабатлап әйтәм, аның өчен уңай плюслык. Чөнки уку йортларында укыганда дагы өстәмә шушындый конкурсларга җыру балага бик зур баллар бирә икән. Менә шуңа күрә укучыларым куркабыз дигәннәр, мәйтәм курыкмагыз. Сезнең өчен бик зур файда бит ул. Шумарасыз, йөргән таш шумара дигән элеккеге әбиләрнең бик сүзләре бик дөрес бит инде ул. Шуңа күрә балаларым белән бик сөенеп килдек. Урын алмасак та бердәген үпкәләп китмибез, рәхәтләнеп, чын күңел белән өйдә кайтып китәчәкбез. Эльвина үзе соло башкарачак. Азилә белән Алла бирсә, икебез бергә җырлаячакбыз. Менә шундый зур өметләр белән килдек. Аннары шушы конкурсларга киләсең дә, кемнәр беләндер танышасың. Шын артистларны күрәсең, аларны якыннан күрәсең, алар белән оралашасың, алар белән истәлеккә фотога төшәсең. Үзе бер тарих, шулай бит. Менә шушындый зур өметләр, якты өметләр белән балаларым белән килдек. Син менә килдеңме, ни шул син менә килдеңме, ни син менә килдеңме, ни шул син менә килдеңме, ни роза гөле очраган аның берсе син менә, аның берсе син менә. Посәле станокка станар станда, посәле станокка станар станда. Мин яратам җырларга, чөнки мин 6 яшьтә инде җырларга башлаган. Классный руководительләр минем күп булган. Әйтеләр то, что мин бик рәхәт голос әйтергә ярый инде. Әйтеләр, если каты җырласаң, то ярый инде сен соба ярышына барырга җырларга. Минем грамоталар бар җырлаган өчен беренче урын алган бар инде, но күп икенче урын алган бар. Бу конкурска бик кыска вакыт эчендә әзерләнеп балаларны алып килдек. Үзем дә катнашырга булдым. Балалар белән инде без кыска вакыт аралыгында әзерләндек. Һәм инде бик мотор чыгыш ясарбыз дип, җиңергә дип килдек. Монда инде үзебезнең танылган артистларыбыз да килгән. Алар белән дә үзе бер күрешү, үзе бер гомер, алардан киңәшләр алып, алга таба да шушы җыр атмосферасында эшләрбез дип көтеп калам. Җыр бәйгесе катнашучыларның яшь үзенчәлекләре буенча 4 номинациядә үтте. Алга таба сәхнәгә укытучылар күтәрелде. Бу төркемдә дә барысы 11 остаз чыгыш ясады. Менә шулай сәхнә якты чыгышлар белән гөрләп торды. Укытучылардан алган җанлылыктан жюридан Вадим Захаров үзе дә, Венера Ганиева да читтә кала алмадылар. Алар да иң матур җырларын суздылар. Бәйге рәхәт җырлы кич борылышын алды. Ә инде иң соңыннан нәтиҗәләр чыгарылып, җиңүчеләр ачыкланды. Дипломнар, бүләкләр таратылды. Вадим Захаров һәр катнашучыны игътибарга алды. Бу бәйге моң ияләрен берләштерү, аралаштыру, очраштыру белән әһәмиятле булды.
29 апрель календарда халыкара бию көне дип билгеләнгән. Һәм безнең Саба районы үзенең бию җанатары, егет кызлары белән данлыклы. Алар ерак тарихтан бүгенге көнгә кадәр сәхнәдә ут уйнаталар. Төрле дәрәҗәдәге бәйгеләрдән гел җиңүләр белән кайталар. Дулкын бию коллективы бу зур бәйрәмне юбилей кичәсе итеп Саба сәхнәсендә билгеләп үтте. Кичә Саба район мәдәният йортында Дулкын бию коллективының юбилей концерты булып узды. Районыбыз гурурлыгы булган әлеге коллектив менә ничә еллар инде дәртле, матур биюләре белән тамашачыларны сөендереп килә. Бию коллективының оешу тарихына күз салсак, аның гомере инде 60 елга якын. Шушы еллар эчендә ничә буын биючеләр сәхнәдә төрле милләт биюләрен башкарып, илебезнең төрле шәһәрләрендә конкурс фестивальләрдә чыгыш ясап, зур җиңүләр белән кайттылар. Юбилей концертын без Саба Дулкыннары телевидениесына тулысы белән төшереп алдык һәм әлеге чыгыш алдагы көннәрдә эфирда күрсәтеләчәк. Атнабыз менә шундый яңалыклары белән үтеп бара. Иртәгә шимбә республикабызда эш көне дип игълан ителде. Алда исә безне 1 май бәйрәме алып килә торган 4 көн ял көтә. Яз һәм хезмәт бәйрәме һәр йортка иминлек, бәрәкәт алып килсен. Ил көннәребез тынычлыгын сорап, дугада яшик. Бүгенгә сау булыгыз.